Бәйрәм табыны әзерләгәннәр үзләре хәрби җырлар сузалар. Зәйнең маскировка шелтәре үрүчеләре эштән бушаган арада чәй өстәле артына җыелды. Алар да традицияләрне дәвам итеп, май чабу масленицаны билгеләп үтәләр. Һәрберсе үзенең бала чагын искә төшереп хатирәләре белән уртаклаша. Безнең күңелдә инде ул бик зур бәйрәм, бик тәмле кыймаклар пешереп, шулай искә калган бездә. Хәзер дә шулай инде. Масленица да кыймак кына пешермиләр бит алар. Элекеге менә без үскән чакларда, чорларда бик кызыклы уеннар оештыралар инде. Особенно элек бит инде мондай артезианскийлар юк, чиләк белән су ташып багана куялар, аны закрепляли. Yani emалированный чиләкне тутырып изелгән кыймак. Кунакларга пешереп тора, бездә ул кыймак дип аталадыр вакытта көрәш халкында. Yani пешереп тора, ашап бетереп баралар. Инде шул бер әле салам белән пешерәдер. Мин татар булсам да, иптәшем урыс булгачтан, һәр вакыт таза масленица кыймак пешерә торган инде. Балаларга, аннан соң туганнарга да илтә торган әле якын татар туганнарга да кертә торган шул мине. Бик күңелле семья, гаилә бәйрәме итеп каршыла торган инде без аны. Волонтерлар төркем уешканга ел ярым. Алар зур бер гаилә кебек, араларында төрле милләт вәкилләре бар. Һәр гореф-гадәт йола бәйрәмнәргә хөрмәт белән карыйлар. Шулай да күңелләрендә бер теләк, илләребез тынычланып, хәрби егетләрнең исән-сау әйләнеп кайтуы. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.